Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елнан 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да азнакайыбызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең азнакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживаетеләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, красиво килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда өйдә җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияләрне безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләрен алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда малларыбызда бик күп, сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Biz менә шушы девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шушында кереп, әйберләрен алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз, рәхим итегез. Безнең Хаят кибетендә ул урнашкан Азнакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы Хаят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт.